Кесенсиз мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан яңа гасыр каналында татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә татарлар тапшыруында атна дәвамында күрсәтелгән иң кызыклы видео язмаларын күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Башкортстан Республикасының Бүздәк районы Килем авылына сәяхәтебезне дәвам итәбез. Узган тапшыруларыбызда без Соланың тарихы турында сөйли башлаган идек инде. Ә бүген сезне 1821 елда салынган һәм бүген дә гамәлдә булган Таш мәчет һәм Тәфкилев мырзалар утарына чакырабыз. Сүз Гөлия Садыковага. Сезнең өчен татар булу нәрсә ул? Татар булу ул үз милләтеңне хөрмәт итү, үз милләтеңне аңлау, мәдәниятне югалтмаска тырышу. Татар булу ул телебезне дә югалтмыйча Келешәгебез турында да үткәннәрен дә белергә тиешбез, тарихын да белергә тиешбез. Татар кеше татар булып туган икән, татар булып яшәргә тиеш, татар белән үләргә дә тиеш. Анда аның изе калырга тиеш, бер күркәм аның турында. Мәхмүт хәзрәтнең фикерләре белән килешми мөмкин түгел. Әңгәмәдәшебез үз сүзләренә тугры, татар халкына армый-талмый хезмәт итүче шәхес ул. Нәкъ менә аның кебекләр үткәннәренә барлый, бүгенге белән тоташтыра. Аякларыбыз Сала уртасындагы калкулыкта балкып утыручы Таш мәчеткә китерде. 200 еллык тарихы бар аның. Менә безнең мәчетебезнең салынган, кайчан салынган, ничек салынган, менә кем тарафыннан салынган икәнен менә шушы таш сакланып калынган. Тарих Адам галәйһиссәлам 7036 ел. Bu Adem Aleyhisselam kalenderi boyunca 7036 yılda, hem miladi yılda 1821 yılda, hem de hicri yıl boyunca 1236 yılda din akıldı. Murda, Şahin Gerey, din Yusuf ulu tefkilip tüzgen bu meşidine. Birinci baştağı şorlarda dinge yedik birilgenden sonra birinci meşid tüzgen Ufa şehrinde deyip işitkenim var idi. Sizinki son olarak tüzgen illerin şenşi yıllardan sonra deyip 1800. Şundan şu şu sörtün topka şimdi biz min taşını bana başına da kursettim. Müfri Hazaret Ketelgatları dinge de olbardım. Fatakatı şişini düşürüp bizden meşid şu şu bizden Arınbur ülkesindeki Belediye üyesindeki birinci salınan Taş meşid bu. Шушы мәчет сызымнарын алып 1830 елда Уфаның Тукай урамында да шундый ук Аллаһ йорты төзелә. Килем авылына килсәк, Таш гыйбадәтханәгә кадәр дә агач мәчет, аның каршында мәдрәсә булган. Шахин Гәрәй Тәфкилев та яңа Таш мәчет каршында мәдрәсә төзүтә башлый. Ләкин вафат була. Аның өчен имам Зөбәйр бине Хәсән тамамлый. Ауылдагы ике мәхәллә дә 1924 елга кадәр тулы куәтенә эшләгән. Тик илдә барган вакыйгалар килемне дә читләтеп узмый. Анкабада килеп, менә бая сөйләгәнемчә инде, шушы мәчетнең хошан төзелгән ташын ваттырып алып, манараны кисәләр. Шулай дип мәчет ябыла. Мәчет ябык заманда монда эскалат формасында кулланыла тиген мәчеттәге шир вакытында лазарет була инде. Бу мәчеттә амбар эшләйләр. Ла илаха 1953 елларда мәчетне сүтәргә карар кылалар. Гыйбадәтханәнең беренче каты шул кадәр нык эшләнгән була ки, җимерә алмыйлар. Нәтиҗәдә түбәсен ябып склад ясап куялар. 1990 елда бинаны эшкуарлар ала, ит, балык, яшелчәләр тузлау эше белән шөгыльләнәләр. Бик гәрләнә идем, бинаны алып, төзекләндереп, мәчет итеп торгызу фикре белән йөри башладым, ди Мәхмүт хәзрәт. Районда бик поддержка тапмадым, Уфага барып, Fakat 92 yılında Ufa'da şuşu pamet histori kültürleri saklaytırgan 92 yılında ni açıldı Ministerstvo kultury da Talgat Taritin bilen barıp pismo yazıp şuşuna rüksat aldık. Şuna olar kilip koradılar da şuşunun sürçörünü, raboşi sürçörlerini ezerlediler de olar. Resime Minnullova, Ministerstvo kultury arhitektör şuşu raboşi sürçörlerini ezerlegeç, iskizlerini ezerlebitkeç Moskova'ya yiberdik. Бер ой вакыттан соң Мәскәүдән вәкил килә, мәчетне торгызырга дигән карар кылына, эшче төркем җибәрелә, федераль әһәмияттәге бина исемлегенә кертеп 1997 елда төзелеш өчен акча бүленеп бирелә башлый. 7 ел дәвамында төзекләндердек, ди Мәхмүт хәзрәт. Авыл халкы да зур ярдәм күрсәтә. Уртак көч белән 2002 елның декабрендә мәчет үз ишекләрен ача. Гыйбадәтханәне төзекләндерүгә булышкан авыл егетләре бүген дә ныклы терәк, ди имам хатип. Без килгән көнне дә мәчеттә иде алар. Үзебез без шушы авылныкыбыз. Үзебезнең безнең хуҗалык бар. 3026 гектар җире бар. 40 эшчебез бар. Мусульман дин буенча без бер шәшүне дә шушы менә утырган бабайлар белән, Мәхмүт абый белән килмичә башлаган юк. Ип уже менә үзем белгән шәйендә где-то бер 14 ел менә шулай. Шәшү башланган көнне агрегатлар тора басуда
birisi de bir hektarda şaşılmay. Baka şuşu abzaylar, şuşu Mahmut abi kilip doğasını okup bütün ırıvışın getirmişe. Allah'a şükür şuşu avulda doğup üstüm, şuşu avulda bir koyada gitmedim. Belebeyde traktoristlerle, mekanizatörle okup koydum da şundan birli şuşunda 46 yıl mekanizatör olup işledim. 5 yılında Allah'a şükür meşit yolunu söndürgenim yok, kaldırganım yok. Kişilerge itiriyim, bir koşanda son tüvül, bir kilsen kilesi gene gelip dura. Meşit halıqa barlıq tür hizmetlerini de kursete. Nikah, isim kuşu sungu yulga zatu yılaları ötele, 5 vakit namaz okula dini beyremler uza. Halıq da gıybedet hanege yürü, dinli dey hazret. Eli pandemiyaya kadar medrese işlegen, onda mektep okuşuları bilen ayrışa nık iş alıp barganlar. Kızlar eli bugün de kilgeli, uagazlar tınlılar, şığırlar üreneler. Dünyada in matur il ul tuğan ilim. Dünyada in matur til ul tuğan tilim. İt tuğan til, her vaqıtta yerdemin birlen sini. Kişkineden anlaşılgan, şatlığım koyğım minim. Meşit korşındağı tağın bir mehabet binağa tuqtalmi kita olmadıq. Şuşu Allah yurtun tüzütken tefkiliflar neselinin sorayı ol. Yurtun hujası meşit saldırgan Şahingereynin ulu Seyit Gerey 1852-1856 yıllarda tüzüte olu tarna. Tol aslında gana kızıl kirpişli anda kariyeri var. Şunda kirpiş ezdirirler, şunda kirpiş soğalar, şunda yoğundurarlar da her bir kristiyan üzerinin soğukan min kirpişin şusunda gelip solarga tiyişlipler ul vaqıttır. Duvarısın solları bitkeşinde Seyit Gerey uzak yaşamay. Şul yıldansında ölüp gitti ama onun kızı Sufiya kolamında huja bike bulup. Şuşu Sufiya indi bütün valasını öz kuluna alıp onun kristiyanları bula, şula dişirleri bula, malları bula. Bu tip kirifin ümitinde onu da Kutlu Muhammed'de Gözdumu'da deputat bula. Şolaytıp onlar üşürüşürler tanışırlar da Jan Turin Selim Gerey tozu Arınburg yağından bula ul Jan Turin etisi Kazak anisi tutar şolaytıp ul Jan Turin bile tanışıp bunda kilip korağa kilede ul tanışıp şuşuniga sarayga şundasın Sufiya bilen tanışıp Sufiya'ga bilen üylenişeler. Emme Oktyabr inkılabı onların turmuşuna zor özgarışlar kirte gaile Türkiye'ge kuşunup kite. 22-ci yılı məktəb aşıla kilim oldu şuşa sarayda. 98-ci yılı qatılıb, bunda məktəb buldu. Şulay edib, bu indi taşlandıq həldə bulub qalğanı bundan saraydan məktəb bitkəndən son. Şulay edib, müftü xadaratlarına söyləşib, beni kurator edib qoyacağım bunda, min şuşa obyektini tağın əri mutlattım, şuşa xalqa getirdim. Şulay edib, mənə xadır mədərəsəgə deyib, yürü mutlanan izdəniyə, mədərəsəgə əli kişi sağlar jitmədi deyib, baka birəyiminlə silsavetli urnaşdırdılar bunda. Bugün Tefkiliflar Sarayı federal derecede ähemiyetke iye bina. Tarih barlağanını, soqlağanını yarataşıl. Bir taraf bulmasqağına kerek. Örnek bar. Gülye Sadıkova, Totarlar, Kilim Aulı, Başkırtistan Respublikası. Orabızdan adanlar küp, uku sirek. Татар, башкорт, қоза халықларының ортақ шағыры мәғрифәтші Мифтахыддин Оқмулатуына 190 йыл тула. Тарихи вақиғаларға қарағанда әлеге шәхес Башқұртстанның Мияке районы Туқсанбай ауылында үсе. Инде 30 йыл элек күрше төбәктә Оқмулла премиясы булдырыла. Әлеге премия фән һәм әдәбият өлкәсендә уңышларга ирешкән шәхесләргә тапшырыла. Быйыл исә Оқмулла премиясы милләттәшебез галим Риза Мағазовқа тапшырылашак. Сүз Миләуша Латыповаға. Мифтахыддин Камалетдинов, яғни Оқмулла, түркі дүнияға кең белгілі шәхес. Туғандаш татар, башқұрт, қазақ халқы оны өзінің шағыры деп санай. Оқмулланың милләтіне қағылышлы сұраулар көп болса да, Мияке районы Туқсанбай ауылында өсуі тарихи шығанақтардан мәлім. 40 жыл элек әлгі ауылда мәғрифәтшінің музейі ашыла. Быйыл шағырның тууына 190 йыл тулу уңайынан төбәктә һәм районда төрле чаралар үтә. Музейга килгән кунакларга экскурсиялар оештырыла. Туқсанбай авылында оешкан хатын-кызлар төркеме чыгышы очрашуга тагын да ямь өстей. Әлеге ансамбльдә авылга килен булып төшкән дәртле күңелле милләттәшләребез дә бар. Туқсанбайга 24 йыл элек килен булып төштем. Әлшәй районынан мен өзім ұшы коллективті рахатланып, ерлап ерейім енді.
1989 yılda yazıcılar, fen ahilleri, jurnalistlerinin icatın küşeytu maksatından Miyaka rayonu hakimiyeti təqdimi boyunca Tübəkdə Miftahıddin Akmulla isimindəgi premiya verilə başlay. 32 yıl dövümündə premiya sənğət həm ədəbiyyat ülkəsində oğuşlarga qazanışılarga tapşırılsa, bu yıl bəygəgə üzgərişlər kirtilgən. Tarixi məlumatlarına qaraganda, kiyin qırlı talant iyesi Miftahıddin Akmulla xalqlarını birləşdirüşü şəxs olaraq da bilgili bolğan. Qosırlar uzğan sayın onun missiyasını devam etələr. Bu yıl Akmulla premiyasını millətdaşıbız bilgili qalim tabib Riza Magazov olğan. Onu Başqırtistanın Fənlər Akademiyasına negiz salışı deyip atılar. Kurnikli tabib, ғalim Riza Magazov şağışı bilen Miyaka rayonu işle olundan. Uzaq yıllar tuğan yerinde kuz tabibi bulup işlegenden son, 13 yıl boyunlar Respublikanın uzak klinik davaxanasına jetekşilik ete ol. 1978 yıldan başlap, Tırmuşan fənge bağışlay. Şuşu institut sıvırtkalar, vaksinalar jetiştir boyunca ulaşlegan vakitta zor kazanışlarga erişti institut. Көп işler başkardı bir gadigina institutdan ol bütün etegende özibizning Rossiyada Boshqirstanda belgile bolgan med uchrejdeniyalarga aylandi. Alif ul alif padagi birinchi harf. Ul yer yuzindagi adamiy zot Adam alayhissalomning ismidan shusha alifdan boshlanadi. Riza Magazov bir kup isimlerge ham ordinarga layık şahıs. 150'den artık ğilmi hizmet avtoru ol. Bu yıl millettaşıbızga 90 yaş toldu. Kütmeğinde, uylamağında yoktaşlar şöyle alıp büyük Akmulla'nın premiyasını bana belge bulanlar. Kuresin ütken kumurum, komutla işleyen hizmetlerim. Bilgilerinde onlara koyası digendir kuresin. Yoktaşlara bana şuna göre min rahmetli min. Bana rahmet şükürü kort deyip durmağınlar hali. Kot Barsadan deşip şakırıp zorlaganlar, anı zorlaganlarga yaşlarga örnek bulup durayındı ol. Akmulla premiyasının oluşu hınırıyalarının isimliği kinyayu sebeple, jinguşiler arasında milletaşlarımız sonu tağında artır digen ümitte kolabız. Başkırtistan'nın Miyaka rayonundan Milyoush Alatipova, Totarlar. Pandemiya dünyanı özgertti. 2020 yılda katlaulı epidemiologik vaziyet orkasında Sverdlovsk ülkesində Tatarstan Respublikasının daimi vakilligi hem başqa devlet uyuşmaları online rejimga köçtü. Bu elbette Tübeknin medeni ijtimai tırmışına şoğılış tapmay qala olmadı. 2022 yılda Sverdlovski Tatarların neler kütte? Ul haqta kelesi video yazmada söylerbiz. 2 yıl pandemiya şartlarında yaşaybız hem işleybiz. Sverdlovsk ülkesindeki Tatarstan Respublikası vekilliğine jiyilip milletdaşlarımız netice yasadı. Elige ağır şırga kadar Sverdlovsk ülkesinde 100'den artık milli şaralar olsa, bu 2 yıl içinde olar kubka kimigen bilgili. Boytağı online formatta uzdı. Bu yıl ise Tatarstan Respublikası kotnaşındagı sobantuylar, balalarının yol lagerları, senegat kürgezmeleri uzarma, onısın vakit kursatır. Bir nerse bilgili, halıq 2 yılga gamellerin toktattı hem bu olarını özgertti. Umman etken de elbette pandemiya özünün tiskari yığıntısını işlese de Tatarstan bilen Ural Tübəgi her vakitte de optimist buldular hem mina kalsa biz bu afetini, bu beleni birgeleşip yırıp çıkarız deyip ümitte kalabız. Sverdlovsk ülkesinde köpçelik Tatarlar ovullarda ğımır ete, barsının da internetka tutaşu mümkinligi yok. Şuna da balalarını distansiyon uqıtu ovur uzgan. Emine Tüben Sirga rayonu Urmekul ovulunda oşiq internetka kiru mümkinligi bolgan. Mine bu yılda birinci klasta 4 bola buldu. Endi ikinci yılda, 2022 yılda birinci klasqa 9 bola kele. Demek bizden mektep yaşi. Ауылыбызда яши. Ауылыбызда яңа гаиләләр туып тора. Свердловский өлкәсендә 11 татар оешмасы бар. Билгеле бу елларда аларның эшчәнлеге дә кимегән. Ничек кенә булмасын, алар оралашу өчен мөмкинлекләр тапкан. Яшьләр белән эшләү шулай ук тукталмаган. 2021 елны Берёзовский шәһәренең Курай халык ансамблендә балалар группасы барлыкка килгән. Барысы да Аллаһ Таала канатында. Sabantuyda da ötkeresimiz kile indi. Bıltırgı sabantuy şulay yuvarı derecede ötkeş. Bu yıl indi tağında yu iskara kütüresi kile. Şukuvar dostlarımız tuzası olasınlar.
Çünkü onların işleri varsa bizim medeniyetini de eterip alıp barılığa mümkünçilik yakışırak. 2021 yılının 27 Mart'ında Екатеринбургта тонтаналы рәвеште татар мәдәнияте үзәге ачылды. Урал татарларының яңа йорты эшмәкәрләр тырышлыгы белән булдырылды. 100 квадрат метрлы үзәктә милли бәйрәмнәр, татар рәссамнарының күргәзмәләре, татар телен укыту мөмкинлеге бар. Ашау бүлмәсе китапхана урнашкан. Билгеле бүтән чикләүләрне күздә тотып, төрле кул эшләре түгәрәкләре, татар телен укыту, татар концертларын, киноларын карау оештырыла. Жәй көннәрендә татар яшьләре форум уздыру турында хыяллана, тик әлегә билгесезлек. Менә татар оешмалары арасында тинди хәлләр генә булмасын, яшьләрнең үсеп килүе куандыра. Яшьләребезнең күбесе бәлки әле туган телне белмидер. Күп кенә буыннар бәлки телне югалткандыр, һәм шулар аркасында бәлки күп кенә яшьләребез ассимиляциягә бирелгәндер. Әмма татар өчен борчылып, Куанында татар кайнап, татарны күтәреп йөрүче яшьләребез бар. Ансы да куандырды. Пандемия аркасындагы чикләүләр тәмамлануга Свердловский өлкәсенең татар оешмалары кабат эшкә тотыначак. Иң беренче данлыклы Урал Сандугачы фестиваленең 15 еллыгы, Соф Шишмә газетасының 20 еллыгы һәм Урал татарларын танытучы Яңа гасыр телерадио компаниясының бүлекчәсенә 15 ел. Ләйсәнә Сыдырдинова, Әлфия Габдышева, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Дәвам итәбез. Оренбург өлкәсенең иң борынгы авылларының берсе Кылчымның 500 еллык тарихы бар. Бернигә карамастан биредә бүген дә татар теле яңгырый. Мәктәпләре элек-электән үзенә сәләтле татар яшьләрен җыеп, аларны милләт җанлы булып тәрбияләү белән аерылып торалар. Кечкенә генә Кылчымның зур уңышлары хакында Фирүзә Абсәләмова. Кылчым авылының урнашкан урыны Сокмар буйының иң биек яры. Бу җирлекнең бердә су басмый, таулар күп. Сорыкташ районында урнашкан дистәгә якын татар авылының ул иң борынгысы. Бу савытта май да ясаганнар, әйрән дә ясаганнар элекке кешеләр. Фирүзә Әхмәтгәрәй кызы Рәхмәтуллина үз авыл тарихын белгән Кылчым мәктәбе укытучыларының берсе. Музейның борынгы, әмма гади һәм сирәк очрый торган экспонатларының берсе агачтан ясалган йонырлы торган эш коралы. Шайтып утырып, тезләнеп, монда йонны бәйләп, шайтып эрләгәннәр. Бу бүлмәдә чын тарих. 15-нче гасырда ук бу җирләргә башкортлар килеп урнашу да урын алган. Башкорт халкының киемнәре һәм тормыштагы төрле кирәк-яраклары. Кылчым авылы турында ике китап та бар. Аларның авторы әлеге мәктәпнең элекке директоры Фарих Хиснулла улы Шаяхмәтов. Бу басмада татар авылының тарихыннан тыш милләттәшләребез тормышы, көн күреше язмышы, мәдәнияте. Матди ярдәм күрсәтеп, китапны дөньяга чыгаруны кайгыртып йөрүчеләр дә авылдашлар. Китап рус телендә язылган. Тарихи чыганакларны автор Оренбург, Уфа, Петербург архивларыннан һәм авылдашларының истәлекләреннән туплый. Авылны безнең Абасынап әйткән, башкорт байы Кылчым. Башкортлар моннан күчеп килгән, бу 85 татарын кертмәгәннәр авылга. Татарлар менә авылның менә башында инде мәктәптән каршы гына. Шунда землякалар корып, Абасынап әлес. Казан ягыннан килгәннәр алар дип, менә татар каласында Казан ягыннан килгән татарлар булгандыр анда. Вот шул яктан татарлар. Бүгенге көндә авылдан Сарыкташка Оренбургка күчеп китәләр. Менә шулай халык саны азая кими. Барлыгы 146 двор. Из них жилых 98. 206 кеше бүгенге көндә яшәй. На 1 января, 1 январь бу 22 елны. В том числе 98 пенсионер. Икенче китапны автор җиңүнең 75 еллыгына багышлый. Книга памяти Кульчумовцев язмасының беренче бүлеге сугышта катнашучыларга багышланса, икенчесе тыл хезмәткәрләре хакында. 173 кеше. Шуларның 84-е погибшие на фронтах. Һәлак булган кешеләр и 89-ы участь войн кайтып үлгәннәр. Бүгенге көндә инде берсе дә юк, конечно. Дүртәве безнең участники штурма Берлина. Оренбург өлкәсе мәгарифе тарихында күренекле урын алып торган һәм 1928 елда татар балалары өчен ачылган Кылчым мәктәбе элек-электән иң актив татар яшьләрен үзенә туплап, аларны чын милләт җанлы зыялы шәхесләр итеп тәрбияләү белән аерылып тора. Алар арасында галимнәр. Хисамутдинова Равиля
Рахмяновна. Ол пет университетте хаман преподает, профессор, доктор исторических наук. Агуда преподавает физик Узенбаев Файгубаевич, кандидат технических наук. Мен өзім де шушы қылшым ауында туып өстім, шушы мектепте оқыдым. Фариха бой мен оқығанда директор школы еді. География дәрісілерін апарайды бізді. Ауылда ем істеушілерінің бірсі Шаяхматовлар ғойлесі. Ралан Шаяхматов 500 еллық тарихлы, һәм қылшым ауында яшаушы 206 кішінің бірсі. Ауылдашлары үшін бұғайла ішік алдысы фотозонға әйләнген. Шаяхматовларының екі ынығы да Норильскіда яши, һәм бұйылы олардан бабайларына яңа өтініш. Бабы әгәнің үйі деген, нанушқақ деп, шуны ясарға еді деп. Олар заказ берді мін? Ие, ясарға. Ұста профессиясы бойынша машина үртуші. Ләкен ол ауылда үш юқ деп туған жерінен кетерге ойламай. Планнары зордан. Музей көп бір нәрсе ясарға ереді мен, келіп шықса. Ошы хава астындағы музей үшін тотар үртуші қазылары, ауылдашылары ердемі білен де жиылы. Бұ, бірнеге қорамастан тотар ауылы юғалмас деген нықлы шанышқа бір дәлел. Оренбург өлкәсінен Фирузә Абсаләмова, тотарлар. Яңа йылдан яңа студияда. Татарстан телерадио компаниясы хәзер урнашкан бина 1960-нчы елларга карый. Ул вакытта бер зур вакыйга булып ачылган телерадио компания бик күп сырларны саклый. Хәзерге вакытта студиябызда ремонт бара. Киләчәктә ул нинди булачак? Шул хакта киләсе видео язма. Яңа елны яңа студиядан дип сүзне башларга туры килә. Шуннан да без быел зур эш башладык. Бу безнең тапшыруларга яңа сулыш, яңа картина бирергә тиеш һәм тамашачылар аларны үз күзләре белән күрер дип ишанып калабыз. Без гадәти режимда ремонт булса да эшебезне дәвам итәбез. Бер генә тапшыруда эфирдан югалмый, тукталмый. Шуңа күрә без һәр вакытта сезнең белән һәм сезнең өчен эшлибез. Бергә булыйк, бергә калыйк. Әйе, һәр тапшыру үз урынында һәм үз вакытында чыга. Менә безнең телевидениедә алар өчен хәтта махсус билгеле вакытлыча махсус студияларда әзерләнде. Монда безнең манзара эшли. Зур түгел, әмма бик уңайлы студиялар өчен. Менә Илдар абыйны күлдердән әле бүген. Бунакка барып, аның өендә шәешеп утырган кебегрәк әлеге. Әйе, кеше индәге кебек. Ләкин бу вакытлы гына хәл дип беләм, менә бу студия иң беренче бүтәнсе игътибар итләр. Ой, такой уютный зал, такая уютная студия, дедлер, шыннан да нендедер менә үйдәге кебек бер рәхәтлеге бар. Жыл атмосфера бар. Кунакларыбыз да шушында килә, шунда сөйләшәбез, батыр итеп аралашабыз. Ничектер менә рубрикалар, сәхифәләр гадәттә аерым язылады икән студиядә. Әмдә менә янымызда утыралар, аларны да тыңлыйбыз, аларның фикеренә керешәбез, ничектер бер җылылыгы бар. Яңа студия безнең тагын да матурланып, тагын да киңәеп ачылуын әлбәттә түземсезлек белән көтәбез. Әйе, яңа студияда эшләве бик уңайлы булачак. Ә әлегә татарлар тапшыруы бөтен дөнья татар конгрессының дөнья студиясында әзерләнә. Бер ойлап без сезне нәкъ менә шушындан сәламле яшәк без хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бу безнең конгресс белән берлектә хезмәт куюыбызның тагын бер дәлиле. Ну, у нас крупнейший национальный холдинг страны. Конечно, мы на лидирующих позициях, один из лучших национальных холдингов. Наверное, даже не побоюсь сказать, что мы лучшие. Поэтому и у крупного холдинга национального все ресурсы, естественно, должны быть самыми лучшими. То, что происходит сегодня, для нас большой праздник. Это действительно событие. И мы очень верим и надеемся в то, что зрители непременно оценят результаты этого труда уже совсем. Всем скоро. Әбит безнең студияның тарихы бик кызыклы һәм аның башында торучылар һаман да безнең белән бергә хезмәт куя. Советлар Союзында өлкә телевидениелар өчен төзелгән, төзелә торган уникаль типовый проект белән эшләнгән бина бу. Бу бинаның фундаменты 2 яруслы. Ул менә люлькадагы кебек, бишектәге кебек эшләнеп тора торган бина икән. Теге азмас җир тутырау булганда бина җимерелмәсен, зыян килмәсен, шулай эшләнгән уникаль бина икән бу. Ул вакытта
Союзда тезилген шушундай студияларда ГОСТ талапләре буенча звук изоляциясының төзелешенә ничек эшләнгән шуны карап, күп нәрсәне аңларга өйрәнгән кин. Бусы да уникаль. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Казан. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин булыгыз.